Мин, халкымның күркәм гореф-гадәтләрен, аһәңле матур сөйләмен саклаган Тукайлы Кырлай авылыннан. Җиде балалы мөгаллимнәр гаиләсендә өченче бала булып дөньяга килгәнмен. Әти-әнием һәр хәрефе тирән мәгънәгә ия булган Мөнирә дигән исемне биргәннәр. Әтием, гомерен туган авылы Кырлайда мәгърифәт нуры таратуга багышлаган, озак еллар Кырлай мәктәбенең директоры булып эшләгән олы ихтирамга лаеклы шәхес. Гомәр ага Яруллин, бөек шагыйребезнең якташы. Гомерен балалар тәрбияләүгә багышлаган мөгаллим. Гомере буе мәктәптә татар теленнән, татар әдәбиятыннан укыткан шәхес. Әнием туган телебезнең матурлыгын, байлыгын укучыларына җиткерә белгән гүзәл укытучыларның берсе. Җиде балалы тату гаиләбездә укытучы хезмәтенә хөрмәт кечкенәдән тәрбияләнде, ә мәктәп-мәктәп уены иң яраткан уеныбыз иде. Кечкенәдән теп-тере язучы-шагыйрьләрне күреп, аларның әле генә табадан төшкән өр-яңа әсәрләрен ишетеп үстем. Шундый очрашуларның берсендә Хәсән ага Туфан, Мөнирә, мөгаллимә, бигрәк килешеп тора. Телең дә бик саф. Син, мөгаен, укытучы булырсың. Дип, үзе тормышка юллама бирде. Ә иҗаты белән еламаска өйрәтте. Шулай итеп, мөгаллимлек орлыгым туган нигеземдә, туган җиремдә шытым бирде. Мин дә әти-әни һөнәрен сайладым. Укытучылык һөнәре әти-әниемнән күчсә, математика укытучысы булу теләге укытучым Венера ападан күчте. Аның кызыклы, мавыктыргыч дәресләре бүген дә хәтеремдә. Фәннәр патшасы булган математиканың матурлыгына өйрәтте бит ул безне. Укытучылык тормышында олы остазым булып калды. Беренче педагогик адымнар Биектау төбәге Зур Кавал авылы мәктәбендә башланды. Укучыларымда фәннәр патшасы булган математика фәненә кызыксыну уятырга, ныклы белем бирергә тырыштым. Остаз укытучыларымның эш тәҗрибәләрен, осталыкларын өйрәндем. Иҗат җимешләрен күреп сокландым. Ләкин язмыш сукмаклары мине Лаеш төбәгенә илтте. Столбище мәктәбендә татар теле укытучысы булып эшли башлаган еллар. Математик башың белән татар теле укытып йөрмәсәң, дип авыз еручылар да, булдыра алырмы бу, дип шикләнеп караучылар да булды. Һи, әллә булдырмас дисезме? Мин бит әкияти, шигъри, Тукайлы Кырлай авылыннан. Татар телен кимсетеп караучыларга күренекле галим, мәгърифәтче Каюм Насыйри сүзләре белән горурланып җавап бирәм, Без, татарлар, телебез татар теле, мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле камил тел ул. Әти-әни кебек чын татар теле укытучысы булу теләге туды, тәвәккәлләп кабат укырга кердем. Тел дигән дәрьяның энҗе-мәрҗәннәрен күреп сокландым. Өлкән укытучыларым, тел, әдәбият галимнәре туган телебезнең гүзәллеген, байлыгын күрә белергә һәм үзләштерергә өйрәттеләр. Мөгаллимлек осталыгы серләрен ачтылар. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, хөрмәтле вә гыйззәтле остазларым! Телләрне саклау турындагы законнарны тормышка ашырабыз дия-дия җиң сызганып эшкә керештек. Чып-чын рус авылында да татар сыйныфлары ачыла башлады. Столбище балалар бакчасында татар төркемендә белем һәм тәрбия алган балалар тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керделәр. Беренчеләрне миңа ышанып тапшырдылар. Ана телендә саф, матур сөйләшүче бу нәни балалар миңа энҗе бөртекләрен хәтерләтте. Аларны югалтмыйча саклауны милләт каршындагы бурычым дип санадым. Шул еллардагы табышларым өчен укучыларыма, сабыйларның мәхәббәтен казанган мәшһүр Әлифбага рәхмәтле мин. Укучыларым күңелендә беренче укытучы булып саклану минем өчен зур горурлык та, олы мактау да булды. Шул елларда мөгаллимлек агачым үзенең беренче җимешләре белән сөендерде. Чит милләт халкын икенче телгә өйрәтү саваплы эш, диләр. Мин җаваплы дип тә өстәр идем. Рус баласын татар теленә өйрәтүне без буш куллар белән таныш түгел сукмаклардан башлап җибәрдек. Кулга алып укытырга дәреслекләр юк заманнар. Хәтерлим, дәрескә Тукайның Шүрәле әкияте китабын тотып кереп, укучыларга Рус белән гомер кичердек сайрашып, тел, лөгать, әхлак вә гадәт алмашып дигән шигъри юллар укып, татар дигән халык бар, аның бик матур, аһәңле теле бар дип дәрес башладым. Минем өчен бу икеюллык шигъри юллар рус баласын татар теленә өйрәтүнең төп принцибына әйләнде. Дәресләрдә ике халыкның теле, мәдәнияте арасында бәйләнеш тудыруны максат итеп куйдым. Татар халкының Сабантуй бәйрәме һәм рус халкының фольклор бәйрәме Каравон, Тукай һәм Пушкин. Минемчә, үз мәдәниятен яхшы белгәндә генә укучыларда башка халык мәдәниятенә хөрмәт тәрбияләп була. Киресенчә, чит халык мәдәниятен белү үзенекен тагы да яхшы аңларга ярдәм итә. Үз фикеремнең хаклыгына ышанып, академик Дмитрий Лихачев сүзләре белән ныгытам, милләтнең чын патриотлыгы, әхлаки асылы барыннан да битәр башка халыклар белән әйбәт күршеләрчә ихтирамлы мөнәсәбәт урнаштыра белүендә чагыла. Наша школа славится мастерством педагогов. Одним из таких талантливых учителей и является учительница татарского языка Садыкова Мунира Гумеровна. Она страстный пропагандист родного татарского языка. Всегда смело берется за решение новых инновационных проблем и решает их успешно. Одной из первых освоила информационно-компьютерные технологии, и на ее опыте учились педагоги школы. В настоящее время успешно работает в течение 4 лет по реализации эксперимента, реализации метода погружения в языковую сферу, технологии концентрированного обучения татарскому языку. Һәр яңалык киртәләргә очрый, тәнкыйть утларында чыныга, ныгый, камилләшә. Мин үзем нәкъ шушы сынау эшендә катнашып, профессиональ яктан да, шәхес буларак та ныгыдым. Яңа технологияләрнең асылына төшенү өчен күпме фәнни мәкаләләр өйрәнелде, ачык дәресләр, мастер-класслар үткәрелде. Кечкенә генә табышларыма сөенеп, иң беренче алар белән үз мәктәбемдә, районымда уртаклаштым. Халыкара бәйгеләрдә көч сынашу һәм республикабызның талантлы укытучылары белән тәҗрибә уртаклашыр өчен, түгәрәк өстәлләрдә чыгышлар ясау өчен белем дә, тәҗрибә дә, осталык та, кыюлык та кирәк булды. Чын хакыйкать бәхәстә табыла бит. Мин дә үз фикеремне әйтәм. Үзең кирәк, хәтерең кирәк, акбур кирәк, такта кирәк. Бу да технология, димен. Классик технология. Ничәләгән буынга белем биргән, җиһанны таң калдырырлык ачышлар ясаган галимнәр тудырган технология. Заманалар үзгәрә, уку-укыту методлары камилләшә, яңа технологияләр барлыкка килә. Хәтерне компьютер процессоры, кара тактаны интерактив такталар, акбурны клавиатура алмаштыра. Үзең, укытучы, һаман кирәк. Әлегә ул алыштыргысыз. Ләкин шуны онытмаска кирәк, замана укытучысы заманча булырга, заманнан артта калмаска, төрле педагогик технологияләрне белергә тиеш. Ул аның кайсын инде игелекле куллана, кайсы буенча хәбәрдар генә, кайсын үзләштереп килә, кайсын сынап карый, кайсын камилләштерә. Укытучы хезмәте бакчачы хезмәтен хәтерләтә. Сау чәчәккә төренгән җимешле бакчалар да дистә елларга сузылган хезмәт нәтиҗәсе. Мөгаллимлек агачының тамырлары елдан-ел ныгыды, ел саен матур җимешләре белән куандырды. Тукайлы туган ягым, Сәйдәшле Биектау, Державинлы Лаеш төбәге. Шушы үзенчәлекле өч төбәк мине тәрбияләде, чыныктырды, үстерде.